Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Күренекле кешеләр Әлмәттә Ризаэддин Фәхреддин китабы буенча чираттагы уку конференциясе узды. Китап төзүчеләргә халык белән очрашу, аларның кызыксындырган сораулар бәлки бардыр, алар башка нәрсәләр белән кызыксыналар. Һәм инде алга таба эшләгәндә шушы җирле халыкның кызыксынуларын искә тоту. Өлкәннәр белән очрашу, Азнакай җирлеге кунаклар кабул итте. Бүгенге очрашу вакытында да районда ветераннарга нинди игътибар бирелә, без яхшы аңлыйбыз. Алар республикада хәлне булган юк, алар буйлап агып тайрылар бугай өлкәннәр белән. Менә нинди генә чаралар үтмәй. Турда Татарстан 2025. Колабызда 7-нче вело узышлар 4 дистанциядә узды. 7 яшьтән алып 12 яшькә кадәрге балалар менә биредә Шевченко урамында шәһәр пляжы янында старт алдылар. Алар алга таба Бөҗрәгә кадәр барып, анда кире юлга чыктылар һәм шушында ук шәһәр пляжы янында финишка килделәр. Татнефть Хәйрия фондының мәдәни мәгърифәт проекты кысаларында Әлмәт шәһәрендә Ризаэддин Фәхреддин мәшһүр адәмнәр исемле китабы буенча чираттагы укучылар конференциясе узды. Әлеге чарада безнең иҗат төркеме дә катнашты. Ризаэддин Фәхреддин исемендәге мемориаль музей хезмәткәрләре Татнефть Хәйрия фондының рухият программасы һәм Әлмәт районы мөхтәсибәте белән берлектә Әлмәт шәһәрендә чираттагы укучылар конференциясен оештырды. Аның эшчәнлегендә галимнәр, укытучылар, журналистлар, төбәкне өйрәнүчеләр, Ризаэддин Фәхреддин иҗатына битараф булмаган шәхесләр катнашты. Ризаэддин Фәхреддиннең исемен улылап, аның язып калдырган мирасын улылап, Риза Казый мирасы дигән проект эшләп килә. Бу безнең Татнефть Хәйрия фондының башлангычы астында эшли. 1 ел дәвамында, әлхәмдүлилләһ, бик күп кенә очрашулар үтте. Очрашулар дәвамында Ризаэддин Фәхреддиннең мирасына тирән игътибар бирелде. Аның мәхшур хатыннар, менә бүген мәхшур адәмнәр китабына, һәм дә инде насихат китабына, Җавамигул Кәлим шәрхи китабына басым ясалды. Конференциядә чыгыш ясаучылар бөек якташыбызның хезмәтләрен халыкка таныту эшен алып барган өчен Татнефть компаниясенә рәхмәт белдерделәр. Һәм галимнең күп кенә хезмәтләренең рус һәм татар телләрендә бастырылуының дәвам итүен ассызыкладылар. Шулай ук мәшһүр адәмнәр китабы Шура журналы битләрендә 1908-1918 елларда күләмле тарихи һәм аерым шәхесләр турындагы мәшһүр адәмнәр вә олуг хадисләр рубрикасында басылган галим мәкаләләре җыентыгы булып торуын билгеләп үттеләр. Конференциядә катнашучылар арасында галимнең мирасын өйрәнү һәм пропагандалау белән шөгыльләнүче кешеләр дә бар иде. Мондый чараларның миңа калса иң зур әһәмияте ул менә шушы Татнефть карамагында басылып чыккан китапларны халыкка таныту, аны халыкка якынайту, шулай ук инде китап төзүчеләргә халык белән очрашу, аларның кызыксындырган сораулар бәлки бардыр, алар башка нәрсәләр белән кызыксыналар. Һәм инде алга таба эшләгәндә шушы җирле халыкның кызыксынуларын искә тоту. Ризаэддин Фәхреддин әсәрләре буенча укучылар конференцияләре Әлмәттә һәм квартал саен үтә. Анда теләгән һәркем катнаша ала. Лейсан Галиева, Энҗи Хәсәншина, Рамил Вазартдинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Актаныш районы ветераннары Азнакай җирлегендә булып районның үзенчәлекле урыннары белән танышты. Көн дәвамында кунаклар катнашында кызыклы чаралар, очрашулар узды. Өлкән яшьтәгеләр белән безнең коллегаларыбыз да аралашты. Кунакчыл Азнакай җирлегендә ветераннарны ипи-тоз якты йөз белән каршы алдылар. Иң элек нефтемаш заводы территориясендә алар өчен экскурсия оештырылды. Алга таба кунаклар район җитәкчеләре һәм ветераннар советы активистлары узатуында шәһәрнең ЗАГС бинасына уздылар. Биредә аларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләде. Актаныштан менә бик күп үзебезнең хөрмәтле ветераннарыбыз кунакка килделәр. Үзебезнең ветераннарыбыз Шамил Газианна, Расим Ильясович, сезгә инде бүген
Өзебезнең Азнакайыбызның матур җирләрен күрсәтәбез, эшләгән эшләребезне күрсәтәбез. Очрашуның күңелле мизгелләре, бүләкләр алышу булды. Кунак ашы кара каршы диләр. Моннан алда Азнакай ветераннары Актаныш җирлегендә булып, андагы тормыш белән танышканнар. Бүген инде җавап йөзеннән үзләре кунак кабул итәләр. Әлеге минутларда өлкән яшьтәгеләр шәһәрнең Җиңү паркы буйлап атлыйлар. Актаныш районы ветераннар советы рәисе Нурулла Нурлыев Азнакайда инде беренче тапкыр гына түгел. Район ветеран шумасы сезнең инде ул республикада иң активлардан берсе, иң кече оешмалар берсе, нинди генә өлкәдә булмасын. Менә бүгенге очрашу вакытында да районда ветераннарга нинди игътибар бирелә, без яхшы аңлыйбыз. Алар республика хәлне булган юк, алар буйлап агып та йөрделәр бугай өлкәннәр белән. Менә нинди генә чаралар үтмәй. Азнакай килгән саен үзгәрә. Менә яңа якка нинди менә ничә еллар элек кенә килгән дәвр бассейны бар иде аның, хәзер инде башка корылмалар. Кунаклар шәһәрнең Төбәк музеенда булдылар. Спорт һәм мәдәният сарайларын, ачык бассейнны күрә алдылар. Мәгърур Чатыр тауына да күтәрелделәр. Тәхия Усманова РСФСРның мәгариф отличнигы, ветеран укытучы. Бу җирлектә алган тәэсирләре белән уртаклашты. Мин моннан 50 ел элек шушы Азнакайда үскән Җаһирә Лутфуллина белән бергә укыган идем. Минем инде Азнакайны күптән күрәсем килә иде. Бер тапкыр килдек, Чатыр тауына мендек, андагы матурлыкны, андагы барсын да күреп кайттык. Менә мин быел ветераннар оешмасы белән бергә килүемә бик шатмын. Сездәге тәртип, сездәге булган эшләрне, җитәкчеләрнең сезгә карата мөнәсәбәте шул кадәр барсы да үз урынында, һәр җитәкче үз урынында. Шундый Азнакай матур шәһәр икән. Менә мин монда килүемә шул кадәр сөендем. Азнакай белән Актаныш тыгыз элемтәдә тора дип уртаклашты кунаклар. Илкан Максимович мәрхүм инде безгә телевидение оештырганда, аның 2005 елны аның ярдәме белән әле бездә профессиональ аппаратура белән эшләмидер иде. Мәскәүдән профессиональ аппаратура алып кайтуда булышлык итте инде. Гомумән без бергә эшләдек инде редактор эшләрдә. Бүген иртән монда килгәндә радиодан, Актанышның радиосыннан җыр ишеттем инде. Сез кайда шунда оҗмах, сез кайда шунда рәхәт. Менә чынлап та ышандым, Азнакайлар шунда рәхәт яшисез икән, киләчәктә дә исән-сау булып, сәламәт булып, тыныч аяз күкләр астында яшәргә ясын. Уңышлар сезгә. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясе. Ширик гасыр бергә Әлмәт граждан хәле актларын язу идарәсендә 25 ел бергә яшәгән гаиләне кытладылар. Юбилярлар Татарстан Республикасы һәм Россия Федерациясе журналистлар берлеге әгъзалары Дмитрий Тимошенков һәм Мәдинә Варфоломеева. Тантананы безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. В этот знаменательный день мы приветствуем вас во Дворце бракосочетания города Альметьевск на семейном торжестве Тимошенко Дмитрия Вячеславовича и Варфоломеевой Мәдины Тагировны. Көмеш туй гаилә чорында күп эшләр инде башкарылган чага. Алайда тормышның бөтен ямен тыйып яшәү вакыты алда әле. Дмитрий һәм Мәдинә шулай дип саный. Алар Әлмәткә 90-нчы елларда Таҗикстаннан күчеп киләләр. Гаилә тарихлары бер-берсе белән эштә танышкач 1999 елда башлана. Бу очрашу аларның тормышларын үзгәртә һәм мәхәббәт башлангычы була. Бер елдан алар өйләнешәләр. У нас много юмора было во время нашего знакомства. Безнең танышу, никахлашу вакытында да һәр вакыт юмор күп булды. Без гомумән иҗади кешеләр һәм бөтен тормышыбызны позитив алып барырга тырышабыз. Дмитрий ул ирем генә түгел, ул дустым, минем киңәшчем. Мин аның белән теләсә инде адымым турында сөйләшә алам. Мин язмышка нәкъ менә аны очратуым өчен рәхмәтле. Ул минем язмыш бүләге. Это подарок судьбы. Гаилә башлыгы хәрби. Бу мөһим датаны хатыны белән бергә бәйрәм итү өчен махсус ялга кайта. Узак еллар буена алар кулга-кул тотынышып яшиләр. Йөрәкләрендә мәхәббәт, хөрмәт һәм үзара аңлашу ялкынын саклыйлар. Дмитрий белән Мәдинә 25 ел эчендә күп нәрсәне аңлап, вак-төяккә әзрәк игътибар итүләрен белдерә. Аларның бәхетле гаилә тормышының серләре барысына да позитив карау, юл куярга һәм компромисслар табарга өйрәнү. 25 лет с этой жизни довольно бурно прошли, не без этого, конечно, всякое бывало. Ну, вообще позитивно, да, без этого нельзя. Мы постоянно друг в друга влюбляемся. И то, что вот мы сейчас в разлуке находимся, это очень сильно укрепило наши отношения, сильно.
Вот прям любовь она заиграла новыми красками. Бәйрәм сәбәпчеләре балдаклар алмашып, мактаулы юбилерлар китабына үз имзаларын куйганнан соң беренче биюләрен искә төшерделәр. Пожелать вам, самое главное, долгих лет жизни, крепкого союза, уверенности в завтрашнем дне, и чтобы обязательно вот в этой книге почетных юбиляров еще и отметить 50-летний золотой юбилей. Бәйрәм көнендә бу шатлыкны уртаклашу өчен туганнары һәм якыннары килгән. Ширек гасыр бергә булган вакытта ир белән хатын 3 бала тәрбияләп үстерә. Алар әти-әниләренә 4 ынык бүләк итә. Алсу Нуриева, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Татарстаннан һәм Калининград өлкәсеннән 50 кеше җыелды. 2 атна дәвамында грек-рим стиле көрәшчеләре Россия кубогына әзерләнде. Бер айдан ул башкалабыз Казанда узачак. Иртәгә җыеннар тәмамланачак. Атна азагында спортчылар Ульяновск шәһәренең ярыш келәмнәрендә үз әзерлекләрен сынап карый алачак. Әлмәттә узучы җыеннар спортчыларга үз авырлык категорияләрендәге көрәшчеләр белән тәҗрибә тупларга ярдәм итә. Егетләр төрле көндәшләр белән үз техникаларын яхшырта ала. Бу исә осталыкта үсәргә ярдәм итә. Тренировка вакытында берничә футболка алыштырырлык тирләүләрен егетләр максатлары белән аңлата. В этом году хочу забрать. Быел Россия чемпионатында җиңәсе, оннан округ һәм Россия беренчелегендә атасы, Европа һәм ил беренчелегендә чыгыш ясыйсы килә. Әлеге 2 атналык өйрәнүләрдә илебезнең иң көчле юниорлары катнаша. Алар үз үлчәмнәрендә иң нәтиҗәле көрәшчеләр санала. Мисал өчен, калабызның Олимпия резервы спорт мәктәбендә шөгыльләнүче 16 яшьлек Азраил Зангиев 18 яшькәчә Россия җыелма командасы спортчысы. Я хочу выиграть Россию, Европу, мир. Ил, Европа, дөнья күләмендә җиңәсем килә. Максатым 2032 елда Олимпия уеннарында җиңү. Алла теләсә, Олимпиада чемпионы булам. У меня цель выиграть Олимпиаду. Җыеннар 5 августта башланды. 2 атна дәвамында грек-рим стиле көрәшчеләре иртәнге һәм кичке тренировкаларда келәмдәге осталыкларын яхшырта. Файдалы, мәгълүмати һәм практик яктан югары дәрәҗәдә оештырылган дип, әлеге укыту чарасын Калининград өлкәсе спортчылары да, татарстанлылар да билгеләп үтә. У нас традиционно в августе месяце проходят учебно-тренировочные сборы. Гадәттәгечә август аенда 2 атналык җыеннар уздырабыз. Җәй азагында спортчыларга техник һәм тактик белемнәр бирәбез. Кышка кадәр узачак ярышлар сезонына әзерлибез. Готовим к новому, так сказать, ученическому сезону. Бу атнада Ульяновск шәһәрендә узачак ярышлардан соң көрәшчеләр Россия кубогында чыгыш ясаячак. Җиңүчеләрне һәм илнең җыелма командасына эләгүчеләрне вакыт һәм келәм күрсәтәчәк. Татнефть Турды Татарстан 2025 шасы велозышында катнашучылар көч һәм чыдамлы күрсәтте. Әлмәт 7-нче мәртәбә велоспорт сөюче һәм профессиональ спортчыларны җәлеп итү нуктасына әйләнде. Катнашучылар үзләренең осталыкларын 4 дистанциядә күрсәтте. Күркәм традициягә әйләнгән спорт вакыйгасын безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Шоссе велоузышында үз осталыкларын беренчеләрдән булып яшь велосипедчылар күрсәтте. Республиканың триатлон федерациясе балалар лигасы оештырган иде. Спортчылар 3 яшь категориясендә 2 һәм 4 километрлы дистанцияләрне үттеләр. 7 яшьтән алып 12 яшькә кадәрге балалар менә биредә Шевченко урамында шәһәр пляжы янында старт алдылар. Алар алга таба Бөҗрәгә кадәр барып, анда кире юлга чыктылар һәм шушында ук шәһәр пляжы янында финишка килделәр. Трудности были только когда подъезжаем в горку, и на поворотах надо было резко тормозить, чтобы не улететь. Өлкәнрәкләр өчен 4 дистанция 25, 50, 75 һәм 100 километр әзерләнгән иде. Һәрбер катнашучы алдан ук үзенә туры килгән катлаулык дәрәҗәсен сайлады. Дистанцияләрнең төрлелеге республикадан гына түгел, Россиянең башка төбәкләреннән дә велоспорт сөючеләрне җәлеп итәргә мөмкинлек бирде. Алар арасында яңа килүчеләр дә, даими катнашучылар да бар. В прошлом году тоже были мы, еще раз приехали. Понравилось в том году.
В том году дождь был, в этом году хоть солнышко. Вот. Ну, мы так, как хобби просто, покататься. Занимаюсь велоспортом примерно 5 лет. Меня заразили друзья, которые там занимаются триатлоном, гонками. И потихонечку от обычного велосипеда перешел к шоссейному. Ну, а дальше затянуло. Нинди булса да спорт түрі белән шөгыльләнә башларга бер кайчан да соң түгел дип саный Денис Каплин. Бәләкәй чактан ук велосипедта йөрсә дә профессионал рәвештә 4 ел элек шөгыльләнә башлый. В том году приезжал сюда, наблюдал, но не участвовал. Мин узган елны килгән идем, тик тамашачы булып кына, кырдан гына карап тордым. Ә бу елны көчемне җыйдым да катнашырга булдым. 100 километрга инде буш урыннар юк иде. Шуңа 75 километрны сайладым. 5 я забрал, ну 75 прокачусь. Шоссе вело узышы актив яшәү рәвешен һәм велосипедта йөрүне яратучылар өчен чын бәйрәмгә әверелде. Здесь действительно и отличная атмосфера. Монда чыннан да бик яхшы атмосфера. Яңа танышулар, файдалы вакыт үткәрү зур энергия заряды бирә. Шәһәрнең киң һәм матур урамнары буйлап йөреп, көн буена, бәлки ел буена энергия белән тулылану өчен яхшы мөмкинлек. Очень классно прокатиться по просторным, широким, красивым улицам города. Зарядить энергией на весь день, а возможно и на весь год. Быел шоссе вело узышында барлыгы 400-дән артык кеше катнашты. 100 километрлы дистанциядә Данил Канатоп һәм Татьяна Панина җиңүчеләр булды. Алсу Нуриева, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Hürmetli tomoshachilarimiz, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кирип, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінгі шулар еді, мен Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сіздің білән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.